Сәлем, бүгінгі шығарылышта вакцинация турында ялған білішмелер, Красноярскта аюға қаршы күрәшергә үйретуші курслар һәм скейтбордта шабушы бульдог. Хәзер тылырак. Татар-информ хәбәр итә, ковидтан вакцинациялау турында ялган сертификат өчен 2 елга рәшәткә артына эләгү ихтималы бар. Бу ялган белешмәләрнең барлыкка килүе шундый көтелгән һәм табигый әйбер кебек, чөнки бу замкнутый круг кебек, бер яктан вакцинация ясатырга теләүчеләр шул кадәр аз һәм дәүләт күпмедер мәҗбүр итә инде бу яшерен батырын түгел, чөнки коллектив иммунитет барлыкка китерергә кирәк. Теге матур сүз белән генә ни өчендер халыкны тартып китереп булмый вакцинация эшләүгә. Бер яктан дәүләт мәҗбүр итә, хастахана хезмәткәрләренә, медицина учрежденияларына басым бара, план үтәргә, кешеләрне булдырылганча күбрәк вакцинациягә тартырга. Ул халык саны артмый һәм медицина хезмәткәрләренә, медицина учрежденияларына басым бар. Ник алар планны үтәргә кирәк дип. Һәм нишәсеннәр инде ясыйлар инде шундый ни. Һәм миңа калса, ул ялган белешмәләр өчен никадәр зур масштабта булса да ул, анда зурлап аларны тоту, аларга каршы ниндидер операция башкарылмаячак. Чөнки әгәр дә аларның бөтенесен тота башласан, чынлыкта вакцинация ясаучылар бик аз булып чыгарга мөмкин. Дәүләткә мондый саннар кирәк түгел. Шуңа күрә аерым кичкенә генә нокталарда ниндидер кичкенә мөһим булмаган кешеләрне генә тотып, аларны бәлки җәзага тартырлар да, чынлыкта шул алган белешмәләрне бирү дәвам итәр дип уйлыйм. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Һәм менә вакцинациягә бәйле нәрсә әйтәсем килә минем. Әгәр дә сез вакцинация ясатырга уйлагансыз икән, зинһар өчен иң беренче чиратта антипрививочникларның һәм шуның ише кешеләрнең төрле язмаларын һәм фикерләрен укымагыз, тыңламагыз. Тик шул ук вакытта дәүләтнең дә теләсә кемгә эшләтергә ярый, бер нәрсә булмый, бөтен кешегә туры килә дигән сүзләрен дә шундый бердән-бер хакыйкать кебек кабул итәргә кирәкми. Чөнки хәзер шундый авыр катлаулы чор медицинада, безнең илдә аеруча, һәр кешенең сәламәтлеген вакцинация алдыннан тикшереп ятырга вакытлары һәм мөмкинлекләре, ресурслары юк медицина учрежденияларының. Шуңа күрә, әгәр дә син ясатырга уйлагансың икән, зинһар өчен үзеңнең сәламәтлегеңне үзең кайгырт. Әгәр дә син икеләнәсең икән, шикләрең бар икән, бар билгеле бер медицина учреждениесына һәм анализлар бир, үзеңнең сәламәтлегеңне тикшер. Шуннан соң син аңларсың, кирәкме, син моны ясата аласыңмы, юкмы? Чөнки иң беренче чиратта синең сәламәтлегең синең үзең өчен кирәк. Дәүләткә дә түгел, башкаларга да түгел. Вот. Шул, рәхмәт. 30 июнь көнне Вкусвилл үзенең Instagram шелтәрендә шундый бер кызыклы реклама урнаштырган иде. Анда төрле гаиләләр һәм шул гаиләләр арасында бер ЛГБТ пар гаилә дә бар. Астында менә текстын күрә аласыз. Гаилә ул кан һәм паспорттагы штамп буенча гына берләшкән кешеләр түгел, бер-берсен ярата һәм аңлый торган кешеләр дип язылган. Барда яхшы кебек бит инде. Тик аңлашыла инде, алар теге әкияткәлек дип уйладылар микән инде Вкусвилл хезмәткәрләре. Һәм менә башка брендлар кыюлыгы җитмейди Россиядагы башка брендларның ЛГБТ парларны якларга, менә без аны эшләячәкбез һәм безгә бер нәрсә дә булмаячак дип уйладылар ахрысы. Әмма алар унытканнар ахры Россиядә гомофобларның никадәр котышкыч дәрәҗәдә күп икәнлеген һәм алар аның белән турыдан-туры күзгә-күз очрашырга туры килде. Комментарийларда анда бер яктан яклаучылар булса, шәп, бик яхшы һәм кыю адым дисәләр, икенче яктан әйтмим инде нәрсәләр әйткәннәрен. Һәм ярар, менә шул килеш калдырасы иде бит инде. Юк, син бер тапкыр үзеңә дошман барлыкка китердең гомофоблардан, ниме? Гомофобларны яклап әйтү түгел. Просто 2 тапкыр хаталанды дигән мәгънәдә әйтәм. Икенче яктан монда хәзер алар гафу үтенеп пост керттеләр. Без ниндидер социаль, сәяси темаларга фикер йөртергә тиеш түгел. Без бар тик һәрбер сатып алучы, безнең һәрбер клиент безгә килүче үзенә кирәкле әйберләрне ала алсын һәм һәр кеше өчен бездә яхшы сыйфатлы әйберләр бар дип кенә әйтергә теләгән идек дип гафу үтенгән пост чыгардылар. Һәм алар шулай үзләренә 2
ике юнәлештәге дошман барлыкка китерделәр инде. Берсе ЛГБТ, берсе гомофоблар һәм бер атуда ике куянның койрыгын тоткан шикелле булды инде бу. Гомумән мин аңламыйм менә шундый кешеләрне. Кемнәр үзләре яраткан бренд яки нәрсә булса да инде шундый берәр заявление белән чыкканнан соң, юк, бүтән мин сезнең кибеткә килмим дип әйтә торган. Ну ок, килмәм, шуннан нәрсә була инде. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Ну мин сорамасам да сез язачаксыз инде. Бу вакцинация кебек инде. Нәрсә уйлыйсыз, шуны языгыз. Гомофобларда бардыр дип уйлыйм инде. Мине караучылар арасында, үземнең каналымда бүтән кешене тигез кабул итәм. Нәрсә сөйлим мин? Килешмәсәм дә үзегезнең фикерегезне агрессиясыз, тыныч кына, матур итеп кенә аңлата беләсез икән, мин бик шат барлык төрле фикерләргә. Рәхмәт. Менә бу фотосурәт сезнең күпләрегезнең күзенә чалынган булгандыр инде. Анда аучы 150дән артык ауланган коз белән Чукотка сүзен җыеп фотога төшкән. Бу фото инде май айларында ук социаль челтәрләрдә таралды һәм кешеләр әлеге аучыда Магадан шәһәр думасы депутаты Александр Крамаренконы таныганнар. Әмма МВД әлеге комментарийга фикергә бәйле әле берни дә әйтмәгән. Тик Александр Крамаренко безнең депутатыбыз инде үзенең сүзен әйтергә өлгергән һәм ике газетага ике төрле комментарий биргән. Ул берсенә без анда аучылар бик күп идек, аны бер мин генә ауламадым һәм алар ул кадәр күп түгел иде, бу фотошоп дип белдерсә, икенче бер газетага ул бу чын казлар түгел, ул муляж дип әйтә. Менә шулай теге үскә тегендә инде. Үскә арт ялаучылар белән бер рәттән тупойларда шулай җиңел генә китә икән әле. Менергә өйрәнгәннәр, шул менү юлында сөйләшергә өйрәнмәгәннәр. Казлар шунда бик кызганыч һәм аларны шүккә илтеп ташламаганнардыр һәм тоткан белмим ничә тип була инде аны. Кыскасы әрәм итмәгәннәрдер дип ышанасы килә. Красноярск фитнес-клубында самооборона буенча курс ачып җибәргәннәр. Бер дә гади генә курс түгел бу, аюга каршы көрәшергә өйрәтә торган курс. Бу курсның хатын-кызлар өчен әле ул сүз уңайнан. Бу курсның барлыкка килүе тиктималдан гына түгел икән. Красноярскта кешеләр ял итә торган урыннарда табигатьтә аю эзләре күренә башлаган. Красноярск шәһәр халкы аю белән очрашуга әле психологик яктан әзер түгел икән. Кем әзер дип сорыйсы килә инде минем аю белән күрешергә. Һәм менә шундый курс ачып җибәргәннәр. Әлеге курсларның тренировкаларның барышы бик кызыклы. Менә сез күрә аласыз. Шундый ал төстә, алсу төстә аю киеменнән бер авый басып тора һәм хатын-кызлар аңа каршы нәрсәдер эшләргә маташалар. Һәм аның тренеры да гади түгел икән әле. Аның тренеры үзе кайчандыр аю белән күзгә-күз очрашырга туры килгән кеше икән. Нинди шартларда нәрсә булып тәмамлангандыр инде, анысы турында бер нәрсә дә әйтелми, әмма аның аю белән очрашканы бар тренерның. Һәм бу бик мөһим. Тик миңа шунысы кызыклы, әлеге курслар ни өчен нәкъ менә хатын-кызлар өчен генә. Монда ике капма каршы нәтиҗәгә чыгарга була. Беренчесе, ул хатын-кызлар күбрәк мохтаҗ шундый өйрәтүгә һәм алар көчсезрәк, йомшаграк, аларны өйрәтергә кирәк дип. Икенче яктан бу аю белән көрәшсә, шул хатын-кызлар гына көрәшә ала инде, шуңа күрә алар белән шөгыльләнергә кирәк дигән нәтиҗәгә чыгарга була. Үзегез уйлап бетерегез нәрсә икән. Владивостоктан инглиз бульдогы скейтбордта йөрү буенча дөнья рекорды куярга җыена. Буллет исемле инглиз бульдогына 6 яшь һәм үзенең 4 ел гомерен ул скейтбордта йөрүгә багышлаган эт. Аның скейтбордта йөри башлавы бөтенләй очраклы гына килеп чыккан. Хуҗалары үзләренә йөрүгә дип скейтборд алганнар. Эт шунда басып караган, аңа ашап киткән һәм шуның белән кызыксына башлаган. Аның тренировкалары атнага бер тапкыр кич белән кеше әз йөри торган паркларда була. Һәм шул рәвешле алар дөнья рекордын куярга телиләр. Хәзерге рекорд Лос-Анджелестан Джампи исемле эттә. Ул 100 метрны скейтбордта 19 секундта уза. Буллет 22 секунд. Тик хуҗалары буллетка чын йөрәктән ышаналар, чын күңелдән ышаналар һәм ул әлеге рекордны тиздән
нишете рекордны берешек һәм ул иң танылган скейтбордчы эт булачак дип ышаналар. Без дә аңа ышанабыз. Уңышлар сиңа бүлет, син яшәп ятасың шундый мәгънәсез тормыш белән яшәгән шикелле инде. Анда күрәсең, ниндидер эт дөнья рекорды куярга җыена скейтбордта йөрү буенча һәм син аны үзеңә үрнәк итеп куясың һәм рәхәтрәк булып китә. Атна җырыймы? Атна җыры, бу атнада менә мин аппактан име? Шуңа күрә минем ак күлмәк шикелле тараф төркеменең ак җисем дигән җырын тыңлыйбыз бу атнада. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Җисемнидән ерак, галәмгә дәшә, бәлки